Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар һәм телевизор караучы тамашачылар. Татар халкын гомумән җыр моңнан башка күз алдына китергә мөмкин түгел. Җыр аның гомерлек юлдашы. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта Казан шәһәре Дәрвишләр бистәсенең Сәйид Галиев исемендәге Мәдәният сарае каршында эшләп килүче Гөлләр татар халык җыр һәм музыка ансамбле. Ансамбльнең егетләре, кызлары белән танышып үтик әле. Беренче катнашучыбыз ансамбльнең моңлы сандугачы Вәсилә Миндерова. Икенче уенчыбыз Гөлләр төркеменең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Альберт Шакиров. Һәм инде өченче уенчыбыз ансамбльнең тагын бер сандугачы Әнзия Зәйнетдинова. Мөхтәрәм уенчылар, башваткыч уенын башлап җибәргәнче бераз гына кагыйдәләр белән танышып китәргә кирәк булыр. Менә шушы экранга безнең килеп чыгачак шакмакларга 22 сорауның җавабы яшерелгән. Әлбәттә инде соравы миннән яңгырар, җавабын мин сездән көтеп калачакмын. Җавапны яңгыратыр өчен өстәлдәге төймәләргә басырга кирәк булыр. Һәрбер дөрес җавапка 1 балл тапшырыла. Әле шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч тапшыруы шул ягы белән үзенчәлекле. Тапшыруда катнашкан һәрбер уенчы бүген бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә инде уеныбызның азагында иң күп балл җыган уенчы уеныбызның җиңүчесе булып табыла һәм инде башваткыч тапшыруыннан супер уен да тәкъдим ителәчәк. Супер уендагы мәкаль әйтемне 1 минут эчендә тиз арада шишеп әйтеп бирә алган җиңүчебез супер бүләкне дә үзенә алып кайтып китәчәк. Ә инде супер бүләгебез Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән автомобиль. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Сулдан уңга 5-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Ишек кагучы, капка ачучы, фәкир мәгънәсен белдергән сүз. Василия ханым? Дәрвиш. Дәрвиш җавабы дөрес, 1 балл сезнеке. Дәрвишләр бистәсендә урнашкан Сәйид Галиев исемендәге Мәдәният сараенда хезмәт куясы бит инде шунда эшләп киләсез. Бу Мәдәният сарае гомумән зурмы? Заллары зурмы? Ремонтлар эшләндеме? Гомумән ничегрәк бу Мәдәният сараенда вазгыять? 25 июньдә безгә бик зур бәйрәм булды үзе. Инде менә көтеп торган безнең яраткан инде Сәйид Галиев исемендәге Мәдәният сараен инде әйбәтләп реконструировать итеп, инде безнең хөрмәтле президентыбыз, аннары Мәскәүдән килде инде зур кунагыбыз Марат Хуснуллин, шулай ук Мәскәүдән Мәдәният министрлыгы урынбасары килде. Инде менә шундый зур бәйрәм булды. Безгә тагын безнең яраткан Мәдәният сараен тагы да матурлап җибәрделәр. Тагын да матуррак. Хәзер без инде рәхәтләнеп анда эшлибез. Анда җырлыйбыз, анда репетировать итәбез. Яхшы, Василия ханым, ничә кешелек зал бу, гомумән зур залмы? Безнең Дәрвишләр бистәсендәге бу искиткеч матур зал. Аның башта иң беренче тышкы ягыннан караганда ук инде әйтерсең дә Петербургтагы кышкы сарай дип белерсең. Аның ак колонналары, эченә керсәң тагын ак колонналар, хрусталь люстралар, әйтерсең дә чынлап та сихри дөньяга эләгәсең. Ни өчен шулай булган? Чөнки монда Ленинградтан килгән эвакуацияләнгән кешеләр үзләре белән материаллар алып килгән. Шушы мәдәният йортын алар үзләре төзегәннәр. Шуңа күрә монда кышкы сарайдагы стиль, зәвыклык, бөтенесе дә бик матур. Яхшы, рәхмәт. Әнзия ханым, сез ни әйтерсез Мәдәният сарайыгыз турында? Безне бу вакытында көтеп алдык, сагындык. Бик күңелсез булды, ремонт барган вакытта очраша алмадык. Аның иченә кирсәң, сәхнәгә менеп җырлыйсы гына килеп тора. Шулаймы? Залына 439 кеше сыя, балконнары белән 550 кеше сыя. Кайбер вакытта залларга кеше тамашачыларны сыйдырып бетереп булмый. Татар халык театрларының фестивальләре узганда
ишекнең теге ягына хәтле җыелышып кеше карап тора менә. Шундый күңелле. Ярый, яхшы, ни дип кенә әйтик, шушы яңартылган мәдәният йортыгызда. Бар бар анда хәзер. Шулаймы? Менә мен шуны әйтмәкче идем. Яңартылган мәдәният йортыгызга бер экскурсия белән килеп чыгу, тамашачылар сезнең өчен бер мотор мезгилләр, мотор яңалык та булып куярга мөмкин. Рәхим итегез. Яхшы, рәхмәт. Алга таба дәвам итик. Чираттагы сорау, өстән аска 2нче сан 3 хәреф. Бу сүз бикә сүзеннән чыккан дип карала. Нинди сүз булырга мөмкин? 3 кенә хәрефтән тора. Ана җенестәге атны тагын менә шушы сүз белән атыйлар. Әнзия ханым. Бия. Бия, җавабы дөрес. Менә бу бал сезнеке. Бия дигәннән, бикә дигәннән, ана дигән фикерләр кирип киткәч, сорыйм әле шул турыда, мәдәният йортыгызда балалар өчен нинди түгәрәкләр эшли, балалар өчен тәрбия чаралары уздырыламы? Салават күпре ансамбле бар. Ул безнең инде әйтсергә ярый, бөтен дөньяны, Европаны әйләнеп чыкты. Бу нинди ансамбль? Монда җырлыйлармы, сөйләрме? Бию ансамбле. Әйе. Халык театры бар. Татар телендә дә, рус телендә дә. Мен халык театрына да йөрим. Анда Американ спектакльдә уйнадым. Анда сәүдәгәрнең хатыны булып уйнадым. Театрыгызның режиссеры кем? кем? Режиссеры Рафис Фазылҗан. Ул безнең зам директор да анда. Яхшы, Рафис Фазылҗанга сезнең исемнән бер сәламнарны җиткереп китәбез инде. Театр түгәрәге яхшы, тагын нинди түгәрәкләр? Балалар өчен җыр буенча бик күп түгәрәкләр. Яңа елга кадәр дә, аннары яңа елдан соң бер спектакль инде аңа 200 сум билет куеп, менә 50% кына хәзер бит ярый кертеп. Билетны алып булмый. Менә шул кадәр әйбәт спектакль үзебезнең балалар шунда куеп уйнадылар. Прямо мин үзем шаккатты. Менә профессионаллардан да 1 грамда бер яклар белән дә калышмыйлар. Калышмыйлар, молодцы. Ярый, яхшы. Василия ханым. Безнең әле анда көнчыгыш биюе бар, аннары соң мода театры бар, Задоринки рус милләре балалар өчен дә бар, уллар өчен һәм күп очракта анда фестивальләр дә уза. Алтын чәч, Катков фестивале, Раиса Фиулин фестивальләрендә без катнашабыз. Шушы түгәрәкләргә, ансамбльләргә бөтенесе бергә якынча 3000 кеше килә ала. Балалар да, яшүсмерләр дә һәм безнең шикелле өлкәннәр дә. Бик күңелле һәм матур тормыш белән яшәп ятасыз икән. Алга таба да шушы күңелле тормышыгыз, мәдәният тормышы матур булып дәвам итә күрсен. Алга таба барабыз. Чираттагы сорау сулдан уңга 10нчы сан 4 хәрефтән торган сүз. Барабан таяк ала, барабанчы нәрсә ала? Альберт әфәнде. Барабанчы нәрсә ала? Менә барабанга таяк. Барабанчысына нәрсә? Ритм. Менә концертларга барып кайтканнан соң Ритм. Ритм концертта кирәк. Менә концерттан соң нәрсә кирәк? Концерттан соң. Концерттан соң. Һәм җавап сездән? Акча әлбәттә. Җавап дөрес, бер бал сезнеке. Менә акча дигәннән, кием салым, декорациялар белән ни хикмәт, үзегезнең акчага аласызмы бу? Киемнәрне мәдәният сараенда бирә. Кайыр кирәкле вакытта үзебезнекеләрендә тиктерәбез. Үзегезнең акчага. Һәр яңа мәдәният сараена ремонттан соң. Яңа костюмнар заказа итәләр безнең өчен. Алла бирсә. Алла бирсә. Димәк әле сезне икенче башваткыч тапшыруында бүгенге костюмнарыгыздан тагын да гүзәл костюмнар белән күрергә насыйп булсын дип теләп калабыз инде. Яхшы. Уен кыраулары үзебезнеке дә бар, җитәкчеләр дә булыша инде. Ансыз булмый. Музыка кыраулары кирәк. Безгә бит инде үзебезнең төркем, җыр һәм музыка төркеме дип атала. Монда курайлар да кирәк, кубызлар да кирәк. Сырнай да булса бик әйбәт булыр иде. Шулай. Инде мандолина дигән менә шундый музыка кыраулары. Бер төрле спонсорлар булса безгә бик әйбәт булыр иде. Алла бирсә. Алла бирсә. Иганәчеләр, рәхим итегез. Сәйид Галиев мәдәният сарае каршында эшләп килүче Гөлләр ансамбле сезне чакыра.
Давам итик алга табам. Үстән аска беренче сан 5 хәрефтән торган сүзне табарга кирәк. Гөл нәрсәсеннән билгеле? Әнзия ханым. Чәчәктер инде. Шулай булмый. Әлбәттә чәчәк. Җавап дөрес, балы сезгә. Сезнең ансамбльнең исеме дә Гөлләр дип аталашыла бит. Бу ансамбль кайчанрак оешты икән? Сез үзегез ничегрәк килеп эләктегез бу ансамбльгә? Безнең төркем 61 елда, безнең беренче инде бик күп еллар бу төркемне алып баручы җитәкчесе Раис Шаймардан улы Софиуллин оештырды 61 елда. 76 елда народный званиесен бирделәр. Халык, татар, халык, җыр һәм музыка төркеме булды инде ансамбле. Ул вакытта да бик күп җирләрдә Мәскәүдә генә 2 тапкыр булдылар. 69 елда һәм 76 елда. Инде менә 2003 елдан бу төркемне мин җитәклим. Инде бездә ул 2005 елда Минск шәһәрендә чыгыш ясадык. Аннары Мәскәүдә Сабантуйларда булдык, Измайловский паркта, Нижний Новгородта Сабантуйда булдык. Аллага шөкер, булай җырып торабыз. Менә әле күптән түгел Нижний Новгородка бардык. Всероссийский конкурс хоров дигән бар шундай. Аны Мәскәү оештыра. Инде ул башта республика буенча, без менә республикабызда, Татарстаныбызда беренче урын алып, инде киттек Приволжский федеральный округка, Нижний Новгородка. Шунда икенче урын алдык. Кызганычка. Юк, алай димәгез. Беренче урынга бирелә Мәскәүгә 3нче турга. Әле менә шуны әйтәсем килә. Сез икенче урын алдык дип, бер дә башыгызны имәгез. Тагын да шушы фестивальләрдә катнашып, беренче урыннарны алып, Мәскәү телеканалларыннан сезне карарга насыйп булсын, Алла бирсә. Менә ансамбльгә килеп эләгү өчен музыкаль белем кирәкме? Мин кичкенәдән беренче класстан уже сәхнәдә. Мине авылдагы радиодан беренче класстагы укытучым минем, беренче укытучым Кузина Ферая апа гармонда уйнайды. И ул безне элек бит инде эшкә чакыралар радио аркылы. Менә шул радио үзелгә төшеп беренче класста гармон уйнап, менә мин шунда беренче тапкыр җырладым, бөтен кеше алдында дип әйтәсе килә инде. Мин радионы концертлар булайды бит инде ял көннәрендә. Концерт, аннары спектакль булайды. Шулар бетмичә, мине мунчага алып бара алмыйлар иде. Берәр апаны калдыралар, мунчага алып килерсең дип. Менә шуннан мин сәхнәдә төшмәдем, укыганда. Һәм шушы ансамбльгә дә килеп эләгүегезнең башлангычы нәкъ бала чактан башланган дип әйтәсегез килә. Мин театральныйга керергә җыенган идем. Мин укып бетергән елны булмады театральныйга. Поступление 3 елга бер генә диделәр. Менә шулай итеп мин тик шулай да хыялларыгызны бүгенге көндә шуларны чыгарасыз килә. Яхшы, Василия ханым, ансамбльдә ничә кеше эшлисең? Безнең ансамбльдә 25 кеше йөри. Иратларда, хатын-кызларда бар. Иң мөһиме безнең җитәкчебез, аңа рәхмәт әйтәсем килә, чөнки ул безне дөрес итеп сулыш алырга өйрәтә, дөрес итеп авазлар чыгарырга өйрәтә. Шуннан соң гына әле җырлата. Ырышса да, мактаса да, барсы да аңа килешә. Үзе баянчы, үзе җырчы, үзе композитор, бик күп җырлар яза. Кабартма чәчәкләре безнең Гөлләр ансамбльдан сезгә күчтәнәш. Күчтәнәшне кабул итеп алдык. Рәхмәт үзегезгә. Күчтәнәшләр дигәннән алга таба да күчигәле. Менә монда Гөлләр дип язган бугай аның өстенә, шулай бит. Шул. Мин бүген инде төн йокларым йокламыйча, шушындый матур да булсын, тәмле дә булсын, файдалы да булсын дип, баллы, татлы, тәмле, Гөлләр кебек матур шундый гүбәдия пешереп килдем. Рәхим итеп алыгыз. Менә хәзер үк авыз итәсе килә, әлбәттә, ләкин тапшырны алга таба дәвам итәргә кирәк. Кабул итеп алдык. Рәхмәт үзегезгә. Гүбәдия турында әйтәсем килгән иде. Минем әнием кызганычка инде менә 2 ел була, май айында мәрхүм булганга. Шул кадәр тәмне Гүбәдия пешерә иде. Аның исеме дә Гүләдия. Кара ничек шашы икән, име? Гүләдия Гүбәдия пешерде дип әйтәләр иде.
Шуңа күрә гөбәдияне инде Бу гөбәдия дә сезнең әниегез пешергәннән ким түгелдер әле. Шулай инде. Яхшы рәхмәт. Әнзия ханым? Дия йоннан носки берей. Мин шигергә гомер буенда укыганнан бирле шигерә яраттым. Стеналарга шигүләр шигеп беләдерим. Кегә чыкканда да алып бардым мен придан иттереп. И бәйләргә яраттым. Күлмәкләр, свитерлар бөтенесен үзем бәйлидем. Менә бүген алып килдем носки белән Дия йоннан. Берей. Дия йонын каян таптыгыз соң бу вакытта? Базарда бит хәер барысы да бар. Күңел җылысын салып алып килгән бүләкләрегезне сез тапшырдыгыз, ә без кабул итеп алдык һәм сезгә бершәр бал тапшырдык. Алга таба дәвам итик. Өстән аска 3нче сан, 3 хәрефтән торган сүзне табабыз. Мәкалдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк булыр. Ул берничә җирдә кабатлана. Нәрсә белгәнгә, нәрсә һөнәр, нәрсә белү дә зур һөнәр. Әнзия ханым? Сүз түгел микән? Сүз дә туры килә, ләкин сезнең эшчәнлек белән турыдан туры бәйле дип әйтәсем килә. Төймәгә басып җавап бирергә кирәк, әлбәттә, әфәнде. Фән. Фәнне дә туры килә. Җыр. Әлбәттә, әфәнде, төймәгә сез бастыгыз. Җавабы дөрес. Җыр, 1 бал сезнеке. Җырга мәхәббәт каян килә сезгә? Нинди тамырларга барып тоташа ул гомумән? Үзем менә бездә беренче сүз булган җирдән Дәрвишләр бистәсеннән шунда урманда бездә бик матур гына хастахана бар иде. Инде хәзер ул хастахана юк, бездә дәрвиштә авыртмыйлар бит. Хәзерге вакытта Җыр белән дәваланалардыр. Җыр белән шулай. Әйе. Менә ул хастаханада инде 19 августта 65 елда инде мине әни бу дөньяга китерде. Бу дөньяга тудырды. Дөньяга китерде. Инде яшь вакыттан бик ярата идем уйнарга. Гармонда, аннары инде баянда, музыка мәктәбендә укыдым. Аннары инде музыка училищесына кирдем. Аны музыка училищесын тамамлагач 19 яшьтә җыр һәм бию ансамбленә баянчы булып алдылар. Инде анда Рашид Мустафин шундый безнең бик легендар баянчы. Инде менә аның белән бергә ул мине эшкә алды, аның белән бергә уйнадык. 85 елда армия хезмәт итәргә алдылар. Ул инде кызганычкамы дип әйтергә була. 87 елда мин армиядан кайттым, алар Япониядән кайттылар. Бәлки мин армияда булмасам, мин дә анда булыр идем. Анысы да бар. Ну, вакытында хезмәт итү, анысы да әйбәт. Гөлзада Сафиуллинага баянчы кирәк иде. Ул килде җыр һәм бию ансамбленә, баянчылар, менә баянчы кирәк. Мин нәрсә, эшләп карыйбыз, ни бит эстрадада зарплата икенче, барыбер менә анда акча дип дигән сүз бар. Ул бик армиядан соң, тем более вакыт авыр вакыт булды. Әти үлгәч кирәк иде эшләргә дә. Акчасы да кирәк иде. Шуңа күрә Себергә аның белән китеп менә Себердә эшләп кайтып инде гастрольләрдә. Икенче якка күчтем инде эстрадага. Аннары филармониядә эшли башладым. Филармониядә Искандер Бектагиров группасында Флора апа белән бергә Сулейманова. Инде анда нинди генә гастрольләр булмады. Чуваш авылында, Чып-Чуваш авылы инде. Теге татарча концерт куябыз. Чып-чын татарча. Татар телендә үзебез концертны алып барабыз. Алар аннары сорадык. Сез нәрсә, бөтен әйберне аңлыйсызмы? Бөтен сүзләрне аңлыйсызмы? Аңламыйча. Инде без сезне бик әйбәт аңлыйбыз. Менә Шәпәшкәрдән килделәр, Чувашча концерт куйдылар. Аларны аңлап булмый. Татар кая гына барса да, кайда гына булса да бер чакта да югалып кала торган түгел. Һәм татарны кайда гына булса да алкышларга күмеп каршы алалар. Татар булуыбыз белән горурланып яшик. Без алга таба дәвам итик. Чираттагы сорау сулдан уңга 6нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. Мәкалдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк булыр. Зур урманда карга булганчы, бер куакта нәрсә булсаңчы дибез. Әнзия ханым? Шыпшык.
Белмим инде куакта чыпчык булып кына булыр микән соң инде. Василия ханым? Былбыл. Былбыл, әлбәттә. Үз куагыңда былбыл булып сайрасаң, шуңа җитәме соң? Бер бал сезнеке. Сайра былбыл, сайра құс. Былбыл дигәннән, сезнең җырларыгызда да былбыл дигән сүз шактый кулланыла дип беләм. Менә шу урында берәр җырыгызны безгә бүләк итеп китсәгез, бигрәк тә былбыл сүзе кергән. Сандугачым, былбылым. Ансамбль белән башкарабыз. Әйдәгез. Бик зур рәхмәт, кызлар, матур җырларыгыз өчен. Менә Василия ханым, ансамбль сезгә ярдәм итте һәм бер балны шушы җыр өчен сезгә тапшырыйк әле. Уеныбыз алга таба дәвам итә. Сулдан уңга 11-нче сан 4 хәреф. Йөндә нәрсә умаганны кешедә токмаш баса? Умаш. Умаш әлбәттә. Бер бал үзегезгә. Менә умаш ашын мин бала чакта әби әзерләп биргәннән генә истә калдырганмын. Бүгенге көндә умаш ашаганым юк. Ә сездә аш-суга осталык ничегрәк? Нинди ризыклар әзерлисез? Гомумән әзерлисезме, яки гастрольләр белән килеп чыкмыймы ашарга пешерүләр? Әзерлибез инде, балалар бар. Хәзер бит инде пицца ярата балалар. Пицца, эшпишмак, бәлеш, манты, Буларның барысында әзерләп, умаш, токмаш. Ансамбльгә барып чәй ичеп утырган чакларыгыз да күп була торгандыр бит инде. Без ансамбль белән һәрбер бәйрәмне бергә утырып чәй ичәбез. Юбилейларда аннары арабыздан берничә кеше китте, бакыйлыкка күчте. Аларның ашларын уздырабыз, бәлешләр алып килеп, менә шулай табыннар. Барысында үзегез оештырырга тырышасыз. Табигатьтә дә бергә булабыз. Димәк, аш-суга осталык, Василия ханым, сезнең дә шулайрактыр инде. Әлбәттә. Ансыз дөнья сансыз. Бәлешендәге пешерәбез, куябыз, ит бәлешендәге бәдияләр дә, чәк-чәкләрендә үзебез яшыйбыз. Кыш телләрендә әлбәттә умаш табабыз. Балалар инде бигрәк яраталар аны. Минем малай әйтә, әнием, матурам, мындый аш ясалым миңа дип. Умаш ашы була инде. Умаш ашын ярады. Мындый гыла дип. Менә бүген өйгә кайткач мин дә мындый аш сорап карыйм әле хатыннан. Нәрсә дияр икән? Рәхмәт. Дәвам итәбез. Чираттагы сорау өстән аска 4-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Йолдыз нәмә билгесе? Кысла. Василия ханым. Кысла. Кысла җавабы дөрес. Бер бал сезнеке. Үзегез кайсы йолдызлык астында туган, Василия ханым? Гомумән йолдыз нәмәләргә ышанасызмы? Ышанам. Кай вакытта шул халык матур итеп дөрес итеп әйтәләр, ышанасың килмәсә дә ышанасың анда. Шулаймы? Үзегез кайсы яклардан сез? Мин үзем шул ук Петрящия районы Күн авылыннан. Җырларда җырлана торган. Бер ягыбызда урман, икенче ягыбызда чылтырап аккан чишмәләр, Мишә елгасы. Менә шундый. Анда әйтем бар, исеме Күн. Күни-түни йыглый дер. Демәк, көн иң якты урында урнашкан иң матур авыл.
Менә Гөлләр ансамбленә ничек килеп эләктегез соң? Күн авылыннан сезне эзләп килделәрме? Кемне кем эзләп йөрсен бу заманда. Мин инде күптәннән бирле шушы Альберт Зариповичтың төркемен, шушы Гөлләр исеме дә матур, үзләренең аларның чыгышларына карап бик соклана идем. Әмма ләкин эшләгән вакытта анда бару мөмкин түгел. Менә инде лаеклы ялга чыккач, рәхәтләнеп барып карыйм әле. Алмаслар микән? Ничек булыр икән дип. Рәхмәт җаусым инде әз генә җырлатып карадылар да, күп итеп җырлаталар. Яра, бик яхшы Әнзия ханым, сез ялгышмасам, авылдашлар да түгелме соң әле? Татарстанның иң матур җирендә урнашкан Күн авылынан данлыклы күн җырлары белән. Ә менә үзегез кайсы йолдызлыкта булып чыгасыз инде? Мин кәҗәмегез. Кәҗәмегез йолдызлык астында. Ышанасыз әйме? Ышанам. Йолдызның Туры алар. килә. Ярар, Альберт әфәнде, Арыслан, Арыслан йолдызлык астында. август айы. Август айында. Туры Һәм инде килә ул. арысланнарча менә шушының чаклы коллективны идарә итеп, җитәкләп, бүгенге көндә дә матур-матур чыгышлар белән тамашачыны сөендереп яшисез. Рәхмәт сезгә. Дәвам итик алга таба, сулдан уңга 7нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Мәкалдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. Кайсысына көй кирәк, кайсысына нәрсә кирәк, Альберт әфәнде? Сүз. Сүз. Әлбәттә туры килә, ләкин бу очракта җавап дөрес түгел. Көй сүзе белән рифмадаш дип әйтергә кирәк бу сүзне. Çiğ. Ши, җавап дөрес, балы сезнеке. Ансамбльдә көйләп-шөйләп торучыгыз бар. Ә менә өйдән чыгып китүләр ничек соң? Мин ансамбльгә, мин гастрольгә чыгып китәм дип көйләнеп чыгып китәсез бар бит әле. Миңа хәзер өйрәнделәр инде 10 ел буе. 10 ел мин йөри башлаганга, ел ярым мин башка ансамбльдә йөргән идем. Менә гөлләр дип сөйләделәр дә, мин аны ишеткәнем юк иде. 10 ел элек. Шуннан соң нинди гөлләр икән бу дип килдем. Бер репетицияларына электем. Читтә генә утырам тыңлап, бер җырларын да белмим. Чөнки яңа җырлар. Шуннан соң кызлар, әйдәгез инде, ник безнең белән җырламыйсыз ди. Әйтәм, мин бит сезнең бер җырыгызны да белмим. Шуннан тизрәк миңа ручка белән кагаз бирделәр дә, утырып 18 җыр, бер айдан концерт. Менә шул 18 җырны бер айда өйрәндем дә, алар белән бергә чыктым сәхнәгә. Димәк, өйдә бер кем бер сүз әйтми. Сез ансамбльдә икән, сез ансамбльдә. Яхшы, Василия ханым, сезнең гаилә ничегрәк? Минем ирем әйтә, Әйе. син ди эшләгән вакытта кулыңда озын агач кашак иде. Хәзер оныттың, кая куйдың син аны ди. Хәзер бер нәрсә кирәк булса, ярар, хәзер дип әйтәсең дә, мин дә сиңа хәзер инде алкаңны да табып бирәм, сумкаңны да остановкага алып барып куям ди, йөригенә күр ди. Көйләп торалар инде димәк, көйләп кенә торалар. Ярар, ансамблегездә, гаиләгездә гел көйле булсын, кызлар, җегетләр. Чираттагы сорау, сулдан уңга 13нче сан 5 хәреф. Әдәби тәхәллүсе кыскартылган фамилиясе кирәк бу шәхеснең 2 буйдак романының авторы. Дәрвишләр бистәсендә яшәп киткән язучы турында сүз бара. Әнзия ханым? Расих. Расих, Атилла Расих. Җавабы дөрес, бер бал сезнеке. Бу шәхесләрнең барлыгын, аларның кем булганлыгын аңлату эшләре алып барыламы, гомумән музейларыгыз бармы? Дәрвишләр бистәсе әдипләргә дә бик бай, халык аларны белә. Беренчедән Мәхмүд Хөсәен. Мәхмүд Хөсәен бер сугышта булган. Аннан кайткан өчен Дәрвишләр бистәсендә 11нче, хәзер элек 106нчы гимназия мәктәп булган, хәзер 11нче гимназия. Анда менә Мәхмүд Хөсәеннең музее бар. Ел саен Мәхмүд Хөсәен конференциялар үткәрелә. Атилла Расихта бездә яшәгән, парк урамында яшәгән Әминә Бишәнтәева, Кыям Миңлебаев, хәтта үзе турында автобиографик атын булса, акыллы атын мактый дигән. Һәм анда язган ахырда Кыям Дәрвиш дип кулла куйган. Атилла Расих әйткән, Мәхмүд Хөсәен кебек итеп әйткән. Без Дәрвишләр бистәсендә яшәсәк тә, бер кайчан да Дәрвиш булмадык дип.
Менә шундый данлыклы безнең Дәрвишләр бистәсе. Мәсәлән, ханым, әллә сез укытучы булып эшләдегезме? Шул чаклы тәгаенләп аңлаттыгыз. Әллә кайчан инде. Әллә кайчан? Пенсия. Ансамбльгә килгәнче. Яхшы. Шул гимназиядә, 11-нче гимназия инде үзебездә, Дәрвиштә бит инде. Без анда чыгыш ясыйбыз, Аллага шөкер. Ансамбль белән. Ансамбль белән балаларга үзебезнең хорны инде менә хорда ничек, ансамбльдә ничек җырлыйлар дип күрсәтәбез. Алар бит инде безнең балалар булгач, Алла бирсә, алар безгә килерләр. Әйе, яшь буын үсеп җитәчәк бит. Әйе, шуннан да яшь буын белеп үссен, тарихны белсеннәр, гөлләр ансамблен белсеннәр. Һәм алга таба да сезнең составларны тулландырырлык булсыннар, Алла бирсә. Үстән аска 9-нчы сан 7 хәреф. Иделнең сул кушылдыгы. Сезнең аша үтеп китә инде бу. Казанка. Төймәгә басыгыз, әлбәттә, әфәнде. Һәм шушының... Казанка. Әйе, татарчасы Казан су елгасы. Кабул итәбез, бер бал сезнеке. Ансамбль белән табигатькә, Казан су буйларына чыккалыйсызмы соң? Дәрвиш бистәсендә инде бездә якында гына шулай ук бик матур гына күлебез бар. Аны инде былтыр бик әйбәтләп чистартып, матурлаттылар әле. Үзе бер гүзәллек. Ял итсәң дә, җирсәң дә матур. Табигатыбыз, Аллага шөкер, бик шәп, бик матур. Дәрвиш бик матур җирдә урнашкан. Табигатта без клипларны да тырышабыз язарга, үзебез бергәләп. Инде репетициядә да шунда да була. Әле бит үзебезнең Мәдәният сараебыз 25 июньдә гына ачылды. Бер кичкенә генә урыныбыз бар иде инде. Менә ел ярым без шунда репетициялар узды. Икенче җирләрдә эзлидек. Җәй вакытында инде матур чакларда менә шундый табигатта да репетируй итеп алабыз. Җәй көне концерттан соң Шадыр якта китәдерик бассейнга, Дербушки бассейна. Шунда су кыйнап, утырып, ашап, чәйләр эчеп, ял итеп, бергә җырлаганнан соң, аннан соң кайтып китәбез. Эшлиләр дә, ял да итәләр, гомумән ансамбль гөрләп яши. Уеныбызның яртысына да килеп җиткәнбез. Нәкъ та шушы урында бераз гына тукталыш ясыйк һәм кайсы уенчының күпме бал җыйганлыгын мин игълан итим. Ни хикмәт, ансамбль булгач ансамбль, һәрбер уенчыбызның да әлегә 5 бал. Уеныбызны алга таба дәвам итәрбез. Менә хәзер без инде килеп җиттек бер авыр сорауга. Җавапны тапкан уенчыбыз 2 балга ия булачак. Тагын башка төрле ничек әйтеп була менә бу сүзләрне? Тәхет, урындык, тагын нинди сүзе кулланылырга мөмкин? Патша тәхет, әлбәттә, әфәнде. Табурет. Табурет сыймый шул. Менә кресло дигән сүз бу сүзгә бик нык ошаган. Кресло сүзенең татарчалаштырып әйтелгәнрәк бер сүзе дип кабул итәм мин аны үземчә. Бу сорауны без калдырып тора алабыз. Чөнки 8-нче номерлы сан астындагы җавапны белгәннән соң сезгә бер хәреф билгеле булачак. Ни диярсез? Калдырып торыйкмы? Ярар. Әгәр дә сез риза булсагыз, мин алга таба дәвам итәм. Өстән аска 8-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Фамилиясы, шулай ук әдәби тәхәллүсе кирәк бу шәхеснең, язучы, прозаик һәм драматург Әнҗия ханым. Минский. Минский, дөрес! Бер бал сезнеке. Габдрахман Минский турында сүз бара. Шулай ук Дәрвишләр бистәсендә яшәгән шәхесебез. Менә теге авыр сорауга шушында тагын бер кайтыйк, чөнки бер хәреф ачык. Сорау булайрак. Башка төрле ничек атарга мөмкин? Тәхет, урындык. Яки урысча әйткәндә кресло. Әлбәттә, әфәнде? Курси. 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 Без аны кабул итәбез. Җавап дөрес һәм 2 бал. Әлбәттә, әфәнде, сезнеке. Әлбәттә, әфәнде, менә 2 баллы булдыгыз. Безгә берәр музыкаль номер яңгыратып китсәгез дә яхшы булыр иде. Үзегез композитор, үзегез җырчы, үзегез җитәкче, үзегез иҗат иткән бер җырны мөмкиндер бит? Мөмкин. Гел Сәрвәр сүзләренә язган җырым «Яшә үзе бәхет».
bu dünyada. Әйдә рәхим итегез. Zorlanma sen dostum turmuşundan, Kutmegine kıyın bulsa da, Karışıdırsan idi yazmışına, Sen her vakit ana boysanma. Belki dağ bulup uzakilmi, Kutmegine ana yurama. Meni baxitsiz degan nega ekan bilmay yashab o'zi baxit dunyoda. Baxit dov bo'lib o'zi kelmay ko'pmigina anglayuraman. Meni baxitsiz degan nega ekan bilmay yashab o'zi baxit dunyoda. Şakta büyük dağ başına Tuktap haman yal ahalar Dağ mengende kişi yazmışıda Tuttalganda şolay uylanar Belki dağ bulup uzakimi Kutmegine anlayuraman Meni baxitsiz degan nega ekan bilmay yashab o'zi baxit dunyoda. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә, әфәндем, матур җырыгыз өчен, әлбәттә, бу җыр өчен сезгә 1 балны тапшырабыз тагы. Уеныбыз алга таба дәвам итәр. Чираттагы сорау өстән аска. 14нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Ир ат исеме. Хөкемдар, әфәнде, Вәсилә ханым. Рәис. Җавап дөрес түгел. Хөкемдар, әфәнде, аксөяк мәгънәсенә ия. Элек шушындый катлау кешеләре булган. Әнзия ханым. Сәйит. Сәйит, җавабы дөрес. 1 балл үзегезгә. Сезнең ансамблегезнең эшләп килгән урыны да Сәйит Хәлиф исемендәге мәдәният сараенда. Шулай бит? Сәйит, җавап дөрес. Сулдан уңга 14нче сан 5 хәреф. Киҗе, мамык, тукыма. Хәтта җырларга да кергән. Әйтик, менә татар халык җыры Рәйхан дигән җыр бар. Акылы. Ситсы. Әнзия ханым? Ситсы. Ситсы. Дөрес. Борынгы гырыф-гадәтләр, йолалар, ансамбльләрдә бүгенге көндә барыбер да яшәп килә. Бу йолаларны күрсәтәсезме? Җырлар аша тәкъдим итәсезме? Аулагиләр ясыйбыз. Монда телевидениегә килеп тә яздырдык 1 елны аулагыйның Аулагый тапшыруында. әйе тапшыруын. Димәк, үзегездә дә аулак иләр оештырасыз булып чыга. Оештырабыз, әйе. Бу йолаларны буыннарга тәкъдим итәсез яшь буыннарга. Сәхнәгә чыгарабыз. Менә. Себеркеләр белән. Җыелышып, уйнап. Альберт Зариповичның юбилеенда шулай ясадык. Бер кичкенә генә скетч шикелле иттереп. Йолаларны онытмыйча яшь буынга тәкъдим итүегезне дәвам итегез. Сулдан уңга 16нчы сан 3 хәреф. Балалар шагыйре Мөҗәһид Әхмәтҗановтан бер табышмак сезгә. 3 хәрефтән тора ул, тамыры тирән киткән. Татарлыгыңны күрсәтер, син аны җырдан өйрән. Мин түгелме? Әнзия ханым, сез гел миннән сорыйсыз. Гадәттә бит сорауны мин бирәм, сез җавапны бирергә тиеш. Җавабы дөрес моң, әлбәттә. Моң дигәннән, менә сез үзегез генә гаиләдә шундый моңлы кешеләрме соң? Башкалар да җырлыймы, балалар ничегрәк? Балалар җырлыйлар инде. Кичкенә вакыттан шулай ук үзебезнең мәдәният сараена җырып, анда җырлый башладылар. Инде аннары Алла кызым консерваторияны тамамлады скрипка буенча. Скрипка буенча анда җырламасан да, моңлы уйнавы кирәк. Әйе, шулай. Кичкенәсе
инде музыка мәктәбен фортепиано буенча бетерсә дә, болай икенче эштә эшли. Башка юнәлешкә китте. Бөтен кеше музыкантлар булмый инде, Әйе. бөтенсе. Ну, җырлый матур. Хатын инде вообще бик матур җырлый. Менә сез уйнап кына торасыз, ул җырлап кына торадыр инде. Кызлар, Минем 5 яшьлек оногым бар, Карина. Ул безнең белән сәхнәдә биеп йөри 3 яшьтән. Мин анда тоям 1000 барын. әйе. Шуның буенча китер дип уйлыйм. Яхшы, Василия ханым. Минем әтием авылның иң беренче гармончысы, баянчысы иде. Энем дә гармонда уйный, әнием дә матур җырлый иде. Хәзерге вакытта, димәк, кызым, улым бар. Кызым улда фортепианода уйнарга йөрде. Инде хәзер оныкларым, өлкән оныгым музыка мәктәбен бетерде, фортепиано һәм скрипка бүлеген бетерде. Хәзер хезмәт сәнгать мәктәбенә рәсемнәр ясарга йөри. Тагын бер мәктәпне бетереп маташа. Кечкенәсе Мәриям. Анысы вокал һәм фортепианода урыннар ала. Фортепианода да уйнап, җырлап та, бик ярата татарча да, русча да җырлыйлар, сөйләшәләр, беләләр. Кызым да татар, институт, университет татар һәм инглиз телен бетерде, Аллаһка шөкер. Оныкларыгызга, балаларыгызның һәммәсенә уңышлар. Гөлләр ансамбленең дәвамчылары бар икән әле. Үстән аска 15-нче сан, 5 хәреф. Тагын нинди түрі була? Уйык энәсе һәм тагын нәрсә энәсе булырга мөмкин? Ыргак. Василия ханым? Ыргак. Ыргак, җавабы дөрес. Бал сезнеке. Без әле Василия белән 1 ел интернатта тордык, күрше авылда шәлдә укыганда. Шунда шәле кызлар бик каты шигү шигәләр иде. Алар бәйләүгә дә оста. Шунда өйрәндем менә мин шигү шигәргә. Алар кич утырырга интернатка киләләр иде. Ансамбльгә дә үзебез алъяпкычларны үзебез чиктек. Әле бу алъяпкычларны безнең сәхнәләрдән күрәсе бар икән, Алла бирсә. Сулдан уңга 19-нчы сан, 6 хәреф. Шундый әйтем бар, анда бер сүз җитми. Нәрсә теленнән табар ди? Бу кош. Әнзия ханым. Тукра. Тукран. Карагөл туры килә икән име, ләкин бу чиракта җавап дөрес түгел, дәвам итәбез, Альберт әфәнде. Тургай. Тургайда туры килә, ләкин дөрес түгел. Телемнән тартып алды дип. Шулай бит, андый. Тартар. Тимә? Җавап? Тартар. Тартар дөрес. Бал сезнеке. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннеханов та 2021 елны туган телләр һәм халыклар елы дип игълан итте. Шуңа күрә татарлыгыбызны онытмыйк, татарча сөйләшик, эштә дә, ансамбльдә дә, гомумән бар җирдә дә. Сулдан уңга 17-нче сан, 5 хәреф. Синонимы кирәк бу сүзнең? Кардәш. Кардәш сүзнең синонимы? Василия ханым, туган дөрес. Бер бал сезнеке. Туган дигәннән, безнең Гөлләр ансамбленә быел 60 яшь тула. Театр труппасына 75 яшь тула. Сез туганнар кебек яшисездер инде алай булгач? Әйе. Бер туганнар. Әйе, ярар. Бик яхшы. Балалар кашында чыгышлар ясыйбыз. Шума баста, димәк, аякларын тыпырдатып биеп утыралар, белгәннәре җырлыйлар. Бу нәрсә турында әйтә? Балаларны, яшь үсмерләрне татар моңын белергә, татар телен өйрәнергә теләк уятабыз. Кайда гына булсак та, татарлыгыбызны онытмыйк. Барабыз алга табам, өстән аска 17-нче сан, 5 хәреф. Әкият геройы дошманыннан качканда нәрсә атып бәргәч урман хасил булган. Шәчләрегез дә бик матур, бик озын. Менә Тарак. төймәгә бастыгыз, Әнзия ханым, сез. Җавабы Тарак. Тарак һәм ул дөрес, әлбәттә. Сулдан уңга 20-нче сан, 6 хәреф. Баянның бабасы. Василия ханым? Гармон. Дөрес, гармон, әлбәттә. Балы сезнеке.
филармонияда эшләгәндә инде шундый бер әйбер бар иде. Анда концерттан кайтасың, бәлки икенче бригадада баянчы бәлки авыртып китте, бәлки бара алмый концертка. Төрле сәбәпләр. Шуңа күрә сине кайтасың гына, икенче көнне сине уже икенче бригада белән китергә мөмкин. Монда бәхеткә инде миңа шулай Альфия апа белән дә эшләргә туры килде, Илһам абыйга белән дә эшләргә туры килде. Аллага шөкер, мин бик бәхетле. Менә шушы матур җырларның тагын берсен ансамбль белән тамашачыларга яңгыратып үтсәгез, әлбәттә шат булыр идек. Мөмкинме шулай бер? Мөмкин. Әйдә, рәхим итегез! Әмінә бу жыр үшін біз бір балны тапшырабыз, Әнзия ханым, сізге. Үстен асқа 18-ші сан 4 хәреф Шаянның туғаны. Әнзия ханым, Наян жауап дұрыс. Бал сізнеке. Шаярышып, шушы тапшырының үткәнен сизмидә калдык бит әй. Менә нәкъ шушы урында инде кайсы уенчының күпме бал җыганын мин игълан итеп китәрмен. 8 бал белән 2 уенчыбыз улда булса Вәсилә Миндерова һәм Альберт Шакировлар. 13 бал җиде Әнзия Зәйнетдинова. Әмин сезне шақырам бүләк киштәсе янына. Рәхим итегез, Вәсилә ханым. Әйдәгез әле. Аттырып җибәрдек, шар төшә. Һәм ул килеп төшә елмаюга. Вәсилә ханым, әлбәттә мин инде сезгә үземнең елмаюымны гына бүләк итеп биреп җибәрә алмыйм. Менә шушы матур гына кечкенә генә күчтәнәчне сез кабул итеп алыгыз. Аның инде әлбәттә менә шушындый тәмле күчтәнәче дә бар. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә катнашуыгыз өчен һәм инде сәламнәрне җиткерү өчен сүзне сезгә тапшырам. Мин иң беренче үземнең күн авылында яшәүче әниемә, Рәхмәтулла Нәсимәгә сәламнарымны җиткерәм. Һәм шулай ук инеме, мине күргәннәргә, белгәннәргә, таныганнарга барсына да сәлам. Альберт әфәнде, көтәм сезне бүләк киштәсе янында, рәхим итегез. Шарабыз китте, һәм ул безнең килеп төшәчәк 6-нчы санга. Гастрольдә иң кирәкле җиһазларның берсе улда булса утюг. Шуңа күрә бүләкне сезгә тапшырам. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт сезгә. Үземнең туганнарга, танышларыма, якын кешеләремә бик зур сәлам. Уенның җиңүчесе буларак, мин инде сезгә шарлар аттырып тормамын. Шушы бүләкне сезнең кулларга
тапшырып китәмен. Рәхим итегез. Уеныбызның җиңүчесе. Сезгә супер уен тәкъдим ителәчәк. Мин яшь вакытымда 7 ел ярым рольдә йөрдем инде. Так. Хәзергә җитеп торыр. Истәлеккә менә гына калдырыйм. Машинаны гаражда кирәк булганга. Ие, мәшәкате күп. Әйе. Студияда калып торсын, бүләкне генә алыгыз. Мин пешерергә яратам. Бигрәк тә. Рәхмәт. Әйе, рәхмәт үзегезгә, уеныбызның җиңүчесе Әнзия ханым. Кызыма һәм барлык өйдәгеләргә, эш апама, классташларыма, беренче укытучым Фирая апама, и барлык авыл халкына, барлык мине белгәннәргә сәлам. Рәхмәт. Башваткыч тапшыруында кунакта Казан шәһәре Дәрвишләр бистәсенең Сәйид Галиев исемендәге мәдәният сарае каршында эшләп килүче Гөлләр татар халык җыр һәм музыка ансамбле булды. Ни дип әйтик үзләренә? Тамашачылары күп булсын, җырлары матур булсын, мәдәният йортлары гөрләп торсын. Уңышлар сезгә!